Казанның Рауза мәчетенә бүген 1000-нан артык мусульман килде. Ул 2022 елда гына ачылган иде. Аны Татарстанның финанс министры Радик Гайзатуллин белән энесе Ринат Гайзатуллиннар әниләренә багышлап салдыра һәм Рауза исемен бирә. Хәзер әлеге гыйбадәт йорты башкаланың иң зур һәм матур мәчетләренең берсе булып санала. Монда экскурсияләргә еш киләләр, никахлар уздыралар. Бүген дә гаилә белән килүчеләр күп иде. Бу нар чылбырын тагын да ныгытучы урыннан Рүзәл Шәрипов репортажы. Казанның Совет районына Рауза мәчетеннән моңлы Коръән тавышы яңгырый. Мөселманнар бәйрәм намазына ашыга. Беренчеләрдән булып гыйбадәтханәгә Зариповлар аяк баса. Уллары, туганнарның балалары белән иртән мәчеткә килү күркәм традициягә үрелгән. Балачактан ук шулай ук әби бабайлар тәрбияләп үстерде инде. Шул юл буенча. Менә үзебез дә тырышабыз балаларыбызны, туганнарыбызны бергәләп шулай җыелып шул юлдан барырга. Бу Рауза мәчетендәге икенче ураза гаете. Монда 1200 кеше җыелды. Җырчы, җәмәгать эшлеклеләре, министрлар, Радик һәм Ринат Гайзатуллиннар, Илсур Хадиуллин, Марат Айзатуллин, Фәрит Хәнифов, Марсель Миңнуллин улы белән килгән. Җыелган халык махсус хәрби операциядә катнашучы ир-егетләрнең исән-имин кайтуы өчен табигать афәтләрендә зыян күрүчеләрнең тизрәк ул бәладән котылуын теләп дуга кыла. Язгы ташу дигән сынау быел Рамазан аена туры килде диләр. Рамазанда бүтән әйберне Аллаһ Тәгалә арттыра, күп иттереп гөнаһларын да кичерә, әлхәмдүлилләh. Күп иттереп инде дугаларга да җавап бирә. Илебездә көчле булсын дип, менә бу килеп туган хәйрсез менә бу ситуациялардан, катаклизмнардан безнең илебезне арындырсын дип. Ураза гаетен юкка гына берләштерә һәм якынайта торган көн димиләрдер. Чөнки бәйрәм намазын тыңларга гына да бирегә олысы да, кечесе дә җыелды. Мәчет аларның барсын хәтта сыйдырмый да. Шуңа күрә алар дугаларга ишек алдыннан ук кушыла. Бер айлык беренче тәравих намазы вакытында ук мәчет тулы була. Рамазан аеның һәр көнендә монда мохтаҗларга ярдәм итеп, ашлар уздыралар, күмәк намазларга җыелалар, яшьләр, балалы гаиләләр күп килә. Мәчеттә гел халык булды, гел Коръән укылды, гел намазлар укылды. Hem iftarlar mı ötkərildi. Bunlar varsa da izgi işler deyip sanayım. Bütün kişinin indi Müslümanlarına Allah'a Teala'ya yakın ayet için işlengen. Kurkan meçit asırlarga halka hizmet etsin idi. Мәчет куркы халык дигәннәр. Мәчет 2022 елның августында бер туган Гайзатуллиннарның әнисе Рауза ханымга багышлап ачылган иде. Бина татар халкы традицияләрен исәпкә алып салынган. Диварларда милли бизәкләр, Коръәннән аятлар төшерелгән. Алтын хәрефләр белән әтия-нине хөрмәтләү турында язылган. Мөселманнарны ул шуның белән җәлеп итеп тора да. Бик матур ай булды. Orada tutturga tırıştım, Allah'a şükür. Nişedir gün kalsa da şuşunday matur yılı ağırım namında meşitte. Azan tavuşu, Kur'an oku. Ondan sonra matur itip, mağlı itip okuyan Kur'an'da irtengi saatde. Küp muhalık şuşu Allah'a Teala'ya yakın aydı beytirge gerek. Birinci tapkır bir de kaldırmayınca tuta aldım. Allah yerde bile indi. Herkese irte bilen sekardan sısıraydım Allah'dan. Sen yerden başka bu kende tutup çığa almayayım, yerden hiç zinfar deyip. Bütünlüğü başkaça his itesin. Bu aydansın. Necektir, gezin yaktırak kebek, nur balkı kebek. Çiştarınabız, üzge aylarda da tırışabız. Belki Ramazan ayında ayrıca bektay bulabız. Kengelimiz çiştara yıldağıça, şulay maturgına galeler bilen görüşüp, iftarlarga jayılıp, Бергә бәйрәм иттек. Күркәм гадәт буенча мәчеттән ир-атлар гаиләләре янына кайта. Әлеге ял көнен туганнар белән уздыру күркәм традиция. Рүзәл Шәрипов, Алмаз Зыятдинов, Яңа гасыр каналы.